2 ел элек, нәкъ шушы көнне гаиләбез күгендә иң якты йолдызыбыз кабынган иде. Бүген туган көн бәйрәмен татлы балабыз Абайдуллина Эмилия Ринатовна каршылый, дип башлана Сызрань шәһәреннән килгән котлау хаты. Татлы җимешебезне ихластан без әтисе Ринат Абдрәшитович, әнисе Гөлия Рамилевна, апасы Эльвина, бабасы Абдрәшит Абдулхаевич, әбисе Роза Фәритовна, Мастяктан әбисе Галия, бабасы Илзар, апасы Гөлнара котлап, иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә. Икенче балама йөкле булуымны белгәч, әлбәттә, беренче кызыбыздан соң әтисе дә, мин дә улыбыз туу турында уйлый башладык. Ходай башкача безгә язган булган. Икенче кызыгыз була дигәч, күңелләр йомшарды. Татлы алмабыз тугач ук, шул кадәр әткәсенә ошаган булып куйды. Аның күчермәсе сыман. Барысында балам белән бергә уздык. Беренче сүз, теш чыгару, адым ясау. Бар беренче биеклекләрне дә бергә алдык. Хәзер инде Эмилиябыз акыллы, матур, тәүфыйклы, үскән кыз булып җитешә. Апасы артыннан барысында кабатлап, матур итеп бии дә, җырлый да. Аның матур күзләренә карыйбыз да, бар борчу мәшәкатебез онтыла. Бәхетебезгә туган куянчыгыбыз дибез. Әби бабалары да, 2 кызыбызны да тигез күреп яраталар. Алар янына кайткач шул кадәр сагынуын күрсәтеп, туя алмыйча рәхәтләнеп авылда уйный ул. Әби бабасы да аларны бик көтеп алалар. Күз алмабыз, сулышыбыз, Эмилиябыз, без сине бүгенге матур 2 яшьлек туган көнең белән котлыйбыз. Синең төннәрең иңгән иң татлы төшләреңдә чынга ашсын. Хыял максатларыңда чынга ирешсен. Гүзәл балачагыңның һәр көне дә әкияти матур узсын. Һәр якыныңның мәхәббәтен татып, әтиле-әниле, әби-бабайлы булып үс. Син ялгыз түгел, янәшәңдә Алла теләсә булачак сердәшең апаң да үсеп килә. Насып булсын һәр казанышыгызны күзәтеп барып, безнең горурлыкларыбыз дип сезне атарга. Алтын чигыбыз, йөзеңдәге елмаюың бер кайчанда күз яшьләре белән алышынмасын. Без сине бик яратабыз һәм Алладан рәхмәт фәрештәләре гел дә канатлары астында саклап йөртүләре турында соралабыз. Чишмә чылтыравыда яңгыраган көлүеңнән без дә тик бәхетле булып кына торыйык. Гомерләрең озын, бәхетләрең гомерле, шатлык сөенечләрең мулдан булсын җимешебез. 2 якка матур итеп чәчләреңне бәйләдек. Кызыбыз икенче тугач олы шатлык биләдек. Бер-береңә терәк булып, кирәк булып яшәрсез. Апам һәм сеңелем диеп куанышып дәшәрсез. Тылсымлы әкият сыман балачак бик тиз үтә. Сизмисең дә, урнысына яшүсмер чоры җитә. Тик ул хакта ерак әле уйланырга балабыз. Бүген синең белән татлым сокланышып торабыз. Рәхмәт, туып бүләк иттең әти-әни исеме. Мәхәббәт җимешебез дип туры килдең җисеме. Курчак сыман буең да бик кечкенә генә әле. Һәр вакытта балабызның тик әйбәт булсын хәле. Йылмай да көл, шатлан, сөен, бүген синең бәйрәмең. Шуңа котлап бүләк иттек сиңа теләк бәйләме. Эмилия, бар теләкләр чынга ашып, дөньядагы иң бәхетле бала булып үссә идең. Алдагы җыр бары синең өчен генә яңгырый. Мин монда дип аваз салып, елап тавышы биреп, дөньяга туасың син балам. Йөрәк асыларында йөрткән, 9 ай буена көткән, җирдәге фәрештә улана. Йөрәк асыларында йөрткән, 9 ай буена көткән, җирдәге фәрештә
Balam, balam, gaziz balam, balam deyip yaşi ana, barımı jirde ondan kaderli. İşiteli Rabbim Allah'ım, dileklerim dilep alam, birsin Xuday yoxdu ömrüne. Yürek asılarında yüzgen, 9 ay boyuna gütgen, jirdegi ferişte Ey sabıyım belekeşin, enişidey bir tügün, minin davam bir dolu sin bala.